Sen mena gül hareketlenip yürüyorsun, yugurub yürüyorsun mı sen elle? Yugurub da yürüyüm ben. Ha? Dik durmayım ben de, dik dursa dik. Günde neçe şakırım yugurasın sen mesela? Ben nasıl içemeyim ben de. Ben de içem. Ha? Öyle bu cirge yakırıya var mı? Çaba. Aynen boksalarına var. Bokçada var. Mesela bokçada gideriz Allah verse. Ha, bugün kiyingen, kursettiği gelen bu kiyingen o. Hala kız gözlerge şıkkan o. Neçitte mene bunda bazar teresinde birer sünnetem. Bu meştke bara günahlarını yuva, meşten çığa da kızlarla gözü düşe de yangadan günah jiye indi mene. Her yoz bit, kızlar boş aylene. Gördün mü onu? Oldumuş, seni dost deyip yanına kele. O mene senin yanında kızlar şuna göre ağlarını közle veriyor ol. Karıştırıp tura ol mene. Ben bir tıgıyaktan turmadım. O mene tıgıyaktan tura. Kızlarga karap tura gelip. Közü tıgında oynayayım, onda oynayayım. Opalar çoklap yatmasın. Babayını bayı boy. Elektriksinler. Hazır ettirsin. İyi ni, narsa da ayteller turmalı. Nişik unuttum indi. No, nesilden kile indi mene şu unuttum indi. Genleri kişilerin, genleri mene. 85 yaşta yigitler şekilli. Armiyada yigitler derler sunday slabı berde mesela. Bu mene ni? Halsiz allar. Amına bu gördün mü 85 yaşta ali kızlarını quvub yürüyor mene. Olsa kalgandır deyip tağdır 30-40 yıl ömür deyip onu. O Allah verse yaşar ali. Onun şöyle şayartıp aytırlar uruslarda на твоих похоронах еще простудится deyip. Arar, sen sağ selamet bunda kalasız. Sizge de kalır ne görgen dazik babagız. Tır tağ bir minut şiladi atı men yangaz başlap ketkelim. Нәрсе айтасың келе? Сен харакатлан, зарядка ясыйсың сен? Зарядка кай вакытта ясыйм, онытылмаса. Рызык нинди нәрсә син гел ашыйсың? Менә шундый формада урчайтмышлы булырга дип. Йомыр калган муразага дип, ун каман шул кийинчә тора. İftarga yürüyor, iftarga. Oradasın. Bir çokırlarını. Яңа да айтты ул, бәлешләр ашап йөрим дип, бәлешләр ди. Эше буш менә. Кая китә ул? Алар бит ашка йөргән эшләре зур була, бәлеш ашап. Ha? Көненә бер генә ашыйбыз. Бу торашында. Атолар гел бәлеш ашап менә, хатта миңа бердә хәзрәт әйтте, мен де элек шерлидерим ди, ну юан, тиге шәһәрнең иске төбәгендә. Мен де шул ди айрым ашый башлагач ди, бәрәңгесен айрым, пошелтыны начал питаться ди. Айрым итне ди, шунасын ди төзәлә башладым ди. Югыл бит инде. Менә мен допустим, шул ашапта барыбер 5 килоны җуйдым мен, менә 3-4 ай арасында. Әйе. Потому что егылдым мен алда. Анарсын, менә кичкенә беренче октябрьдәме егылган идем. Октябрьдәме кар Горалдан, диафрагмдан төшерәм дип, крыша башында подъезддан әйтәм, минем шундый иш пыша. Шуларны этеп төшермәк дип барып төштем. Әллә үпкәгә кадалдык барып. Басыйм буга малая барды инде. Скорый китмәде, әйдә үземә гынуга китеп бирдепте. Анда төшерделәр, сынган әйберләре юк. Но сулап булмый. Безнең бит ни Әлдәрмән авылынан Әлдәрмәш дигән. Әйе, Әлдәрмәш авылынан Әлдәрмән. Әйе. Анда бит ул Әлдәрмәштән Әлмәндәргә. Әлмәндәр карты. Әйе, Әлмәндәр карты. Анда бит ул малайы 60-тан 70-ка килгәнме, ширләп йөри, авыл 100-га килгән әле егетләр кебек менә. Әйе. Нәселдән килә ул, нәселдән кемне менә гайрәтле нәселе ние көчле була, кемдер шундый хәлсез була инде нәселеннән, бәлки шулайдыр ул. Может нәселдән, может менә бит допустим минем әни җитте, әти 80-дә 6 ай торды. Әйе. Әни 83-тә үлде. Мин аларны узып киттем. Потому что аларның теше юк, тешсез ашап, алар чәйнәп ашамыйча үлделәр. Менә мин чәйнәп ашыйм хәзер, теш булгач. Мин әле саттырырмын. Тешләрең сакланды шул әлбәрдә. Куйдырган тешләр, ие. Әле миңа куйдырмады, гынахы була дип. Гынахы була дип кышты куйрма. Миңа бер теш докторы хатта әйтте, мен дә үзе тешләрне сакладым ди. Безнең әти мәрхүм 82-дә китте, бүтән тешләре үзенеке булган ди. Үзе шак-шак итеп мактанып утырадыр тешләре белән менә. Муртаза бабай да шулай 90-да ид, шикәрне ватайы.
Ул мен укыдым. Ул хатта ди бик ниди крепкий диге. Менә ошо тиге нәрсә инде шул тиге төшеннән эмаль бик көчле ул ди эмаль ди. Ул тик менә иссе белән салкынны тик нитсәң шунда ди зыян китерә ярла икән. Булай ул бик эмаль көчле икән ул ди. Хатта тимерендә кимереп була кайсы вакытта. Син менә карап тор. Менә бу нигахатлык үлән ашады халык тегесен бусын теге шикәр югые әзие. Әйе. Шикәр буза. Бетерә. Баллы. Бал бетерә. Бетерә ул әйе төшне бетерә. Әвәле менә бал сорталары елына бер мәртәбә. Берәр кашык мартачы бирә инде бөтен халык җыела бит инде. Берәр кашык әрекмәнгә сала да шуны ялыйсың килеп. Кашык та югана да. Балның тышка зыяны килмидер ул бәлки? Юк инде елына бер кашык. Тимер хөрмәтле бал дисәләр ди, кунакка барасың ди. Bir kapsang di сизмисең, iki kapsang бетә ди. Мен шуны сорыйм дигәнем. Элек балсыз тилмереп торганнар, хәзер бал тулып тора урамда. Ник элек балны рөхсәт булмаганмы? Шартлар тудырмаганнармы? Мөмкин булмаганмы? Татарстанда бал кортларын мәсәлән, умарта кортын үстерергә. Балны качество не дип ничек мактыйларсың? Менә бал бит хәзер бит бал юк. Бал юк. Кычыткан ана алабутадан ана шу таллардан юа. Yüköden bir şeyler indi, yüköden bal. Hatta nerse, şu mizanlı nerse oturtup şunu bal niteler indi. Nerse ne oturtup? Bal nerse deli? Гречиха, наверное. Yok, гречих üzerine o. Yok, nerse oturtuyorlar öyle. Rad. Radoniца mı? Yok, nerse. Nindi balalar için nindi arasada oturttular öyle. Balalar için? İyi, ras. Nereden indi gene? Bilmiyorum, desem. Para buday da narsekte giderse para bile. Manlı mı ne? Yok indi balını alır için bir ana. Ne kırkılesti ha. Хәзер урам тулы бал саталар. Хак үсми ничә ел дәврендә 3 литрлы банка булган 1,5 мең. Шул хакта тора. Бөтен нәрсә үсеп бетте хакы. Бал үсми менә хакы. Бал хәзер бит менә чәчәк юк ул. Чәчәк юк да? Хәзер урман буйларында муж бардыр. Хәзер су буена кирсәң чәчәк ие. Менә сарыклар, терлекләр асрап, аларны волига ибәреп, әвәле su boyuna kırtmılar ya. Onda isi anın bal isi girip tara indi. Su boy çeçek, sabun çeçek, yarma çeçek, nindiga çeçek yok ya. Mana şul bal nasıl yaşıyor balı ya. Hazır çeçek yok. Kaçaklarından algan. Su bile kanı şul nindi balının. O balda tüge. Ali Башкорт бал мактыйлар, анда да төрле була сыйфаты ди хатта ди. Ali Сабантуй булды, Екатеринбургка гел барадырым. Алар алдап июнь уртасында шул Сабантуйны яңа бал дип ирткәннәр, алдап шул безгә сатып җибәрделәр, ятсызлар менә. Менә тыңнасалар, әзрәк уят булсын аларга. Уят түгел инде алар яласың. Алар монда да шул бара инде, әләсин балны. Менә бит монда Минзәләдә бер малай кайта әтисенә. Вот. Әтисенә кайта да. Тегәйтә сиңа күчтән әшкә бер бал, 3 литрлы. Бу бер елдар килә дә әтисе. Хәзер bu balını çıkarıp koyamınar başka biz balın. Bu kavkarıda ay bu bal nersegine kuşmayanlar mılar var. Eti o senin bal bit. Nasıl kavuşlar sen bilesindirdi. Buna göresin mi? Buna şunay. Hatta men ihtibar ettim. Men менә түрәләргә барам мәсәлән интервьюларга. Аларда баллары тәмне gül менә амында базарда аласың тәмсез. Кичтә үрә. Аларга бит түрәләр. Яхшыны бирәләр аларга. Мамык шәлмәк берләр ди. Менә шул түрәләр. Яхшы түргә менәләр алар. Менә күрәсеңме? Бу мыкты бабай булды. Хатта мен аккумулятор утыра башлады. Бу бабай хәлсезләнми ул. Аккумуляторны нардан заряжать кирәк менә. Энергиясе күп менә. Мен уже аккумулятор утырып ята. Бабай утыр. Аккумулятор яшь кенә 3 елны бу аккумуляторга. Бабайга 85. Аккумулятордан көчлерәк ул даже. Вот это да менә. Менә безнең
Sağ salamat. Sağ ol, rahmat. Sağlık, Da. salamat, bunda kalabız. Sing'a Tabii sizge Ha. tıkadın. Küpne kırgan. Abi, hazır ko'rsataman. Bir xotin qiz senga esenlik, sog'liq tilagan hali. Hazır o'qib berarman senga. Balki u qiziqsindirir, o kuyovda bo'lmasa, balki qiziqsindirir seni. Kızıksındır. Geçe bir abiyin eli minne bir yaşka kadar kışkına. Çıkmayayım insin o demeden. Üzüm bile turamdı. Ha kartlar azdı. Ha, hazır iyi, kartlar yaratmıyorlar hazır. Onlardan fayda yok. Fayda yok. Ayı. Ayta Tatar xalqında 10 bala bo'lgancha yanında bir usraq qorting bo'lsin dey. Sen balki usra bilmaysindir. Shuna ko'ra seni chaqirmaylar, kuyovga chiqas kelmaylar. Onun için bir çak kübrak aşarga kerak. Bir de tutamazsın. Ha, boy bo'lsang burchaq osha. Allar qoraqlar kirmaylar uyingga. Ha, bu hali yo'qlamay ekan deb. Aman ısırıp yata. Allah'a şükür. Bu Sizler kataloğu kolay. Вот meni qayplamag'iz. Endi mana bu shoyartada shuna ko'ra umri uzun anin tik shoyartqa shindi mana shu